Ярар, танышык. Лидия, 16 яшьлек кыз. Башларыңыз не булсын? Мэрилин, аның әнисе, хуҗабикә, табиб булырга хыяллана. Кадерлем, тәсбих әле. Джеймс, Кытай кешесе. Колледжда профессор булып эшли. Рәхмәт. Дорис, Мэрилинның әнисе. Артык тозлы булган. Нейтан, Лидияның абыйсы. Әни, мен мені ашамасам ярыймы? Джек, күршеләре. Лидияның дус егете. Бик тәмле булган, рәхмәт. Луиза, Кытай кызы. Джеймсның ярдәмчесе. Әмин, Ханна, Лидияның сеңлесе. Лидия үлде. Рәхмәт, бик тәмле булды. Ләкин әле ягны беркем белми. 3 май 1977 ел. Американың Кушма штатлары. Иртәнге 7 ярды. Лидияның иртәнге ашка суга калуыннан башка беркем бер нәрсә белми. Лидияның әнисе Мэрилин иртәнге аш әзерли. Лидия нишләптер озаклый? Ире Джеймс машинасында радио тыңлап эшкә бара. Хәйерле иртә, хөрмәтле радио тамашачылары. Безнең документ. Абыйсы Нейтан баскыч кусагасында авызын ачып иснәп алды. Ул урандадыр, мен аны чакырып керим. Ә мин өстәл артында кутканда казынып утырам. Алло. Алло, исәнмесез? Бу Мэрилин Риги. Лидияның әнисе. Лидия мәктәптәме? Димәк, ул беренче дәрестә булмады. Джеймс! Джеймс, хәзер өйгә кайт. Син кайчан өйгә кайт? Көне буе ниндидер кызыгы, хәрби хезмәткәрләр сурәткән дусларының телефон номерлары чынлыкта, аның дуслары бөтенләй юк. Бары тик көтәргә кала. Лидияның әнисе. Яңалыклар бар. Гомумән Лидияның Bu adamlar biziz. Barın Allah'tan çıkmayalım. Haberden bulamaz. Алло, исән. Әгәр хәзер шәһәр телефон алар. Әнисе Мэрилин Лидия сездәме? Лидия төнлә белән аңлатыша. Ага, кызым. Тузан суыртырга ярамый. Кирәкле дәлилде юкка чыгараласың. Урыннан кузгалган китапларны кире рәтләп куярга ярамый. Кирәкле билге югалырга мөмкин. Барысы да өстәл артында бер хезмәт күзенә карарга сытып көтәләр. Йокылан өчен кайсысы башка вакытта булмасынlar. Алло. Әни, барысы да әйбәт булачак. Бәлкем берәр маньяк псих кызларны урлап йөридер. 16 яшьлектә урлый алалар. Җитәр кызый, күп сөйләшәсең. Көндез күл буенда үтеп баручылар күл уртасында ялгыз көймәнең йөзгәнен күрәләр. Gafur ediniz. Bu dağın adını siz. Eğitim sene. Lidia kulüpte kime yüzünü oynuyorlaydı mı? Юк, юк, ялгыш икән. Лидия Изабелли. Пәнҗешәмбе иртә күл төбеннән Лидияның үле гәүдәсен табалар. Нидән башланды соң? Джеймс белән Мэрилинның танышуы. Мэрилин Гарвардка стипендия отты. Әни. Балакай, мен шундый, мен ғорур болған сен мен білесің көз алдыңа да
Хатын кызның bu җәмгыятьтә үз урынын һәм олуг вазифасын белгәнгә аңлаганга күрә, гаиләдә хуҗабикәлекнең шундый нечкә барлык нечкәлекләренә төшенгәнгә күрә, Мэри укыган мәктәптә домоводство, ягъни мәсәлән, хезмәт дәресе укытам. Һәм минем өчен менә Бетти Крокерның «Аш-су» дигән китабы минем өчен иң мөһим китап. Ул минем кыйммәтле кызым. Бу сиңа. Салам. Гафу итегез. Devam et kızım. Рәхмәт, әни. Профессор Ли, исәнмесез? Әйе, исәнмесез. Мин Мэри. Сезнең лекцияларыгызны тыңладым. Ничек уйлыйсыз, мин сезнең курсларыгызны укый алмыймы икән? Сезнең төп фәнегез тарихмы? Юк, физика. Дүртенче курс. Юк, 3-нче курс, медицина факультеты. Миңа калса монда бәлки нинди китәләр юк. Дәвам итәргә мөмкин. Сез мәктәптә укыганда тарих фәннәре кызыксынып укыйдыңызмы? Миссис... Уагит? Ой, Вера. Миссис Уакер. Сез нигә дип килдегез? Дорфа егетләрнең сезнең лекцияларыгызда ямьсез тотуларны бак үтенмәкче итеп шулгына. Андый шартлар сезгә еш була торгандыр. Дөресен әйткәндә, мин бүген беренче тапкыр лекцияда яшәргә җавап бирү тапшырдылар. Рәхмәт. Аннары сез дә бит зыян юк, лекцияның ахырына кадәр утыргансыз. Ә ул егетләр сезнең дуслармы? Мэрилин көлеп куйды. Джеймс та елмайды. Ап-ак бүлмә аның көлүе, һава алмый сөйләүе белән тулды. Җилпенгән канатларын Джеймс кулларына алып учына тотты. Ә Мэрилин аны Америка үз кочагына алган кебек Джеймсның күкрәгенә кысты. Джеймс. Мэриның макияжын түзетіп оларды кыздар. Туй көнендә Мэрилинның балага узганына 3 ай була. Мэри, алай ярам. Син үзең дә беләсең, алай ярамый. Мэри, син киләчәксең. Мэри, киләчәктә ул туасы баланың кыяфәтен күз алдына китерәсең. Мэри, аның атасы Кытайда. Аның атасы Кытай кешесе Мэри. Мэри, сезгә менә бу мөхиттә уның булмаячак. Сездән бөтенесе дә чирләр. Мэри, Мэри, сез кайда яшәясез? Сезне бар китәдә куачаклар. Җитә! Бу минем тормышым. Минем тормышым. Бу сүзләрдән соң Мэрилин әнисе белән башка күрешмәде. Мэрилин әнисе белән 8 ел буе сөйләшми, хәтта хатта язышмый. Нейтан белән Лидияның туын да ул аңа хәбәр итми. Кичке аш вакытында Нейтан белән Лидияга әбиләре үлүе турында әйтә. Ничек? Лидия башын кырын салып, «Әни,
Сиңа моңсумы? Син аны сагынасыңмы? Миңамы? Kızım, meni aşığa. Edip kalayım. Salatını köpme ızağırak ezerlesin. Şul şaplı senin tırmışının sıfatı yukarıda olacak. Hey, Миңамы? Юлда барып арыды. kızım, sen ekmek salasın diye. Dünyada bundan da ne kadar bir şey yok değil. Bu etkinden iskitkiş kızlarından kıyarları. Esiyor yüzünden iskitkiş olsun. Миңамы? Нишек итеп сагыным ди мин аны? Кайда соң ул әни? İrin yumruk aşırı yaratadı. Hem sina etmedi de nindi revişte ezberdi ikenen. Şın hatın kız şın kuşa bilge. İrinin kümülün kümül işte. Oğlu yumurka ezberden altın. Мин ярсыйм. Печенье saatında her vakit pеченье bulurga teyir. Bu tırmışının kurkem simvolu. Sağ ol. Бу печеньенең төбен 100 ел күргәнем юк инде бу банканың. Чөнки ул гел печенье белән тулы. Kızım ne bu? Meryem. Я шуннан нәрсә инде? Ок якалы, тел тидермәслек ана. Изге китап урынына Бетти Крокерның Аш-су китабы. Син шулай булу хыялландыңмы, ә? Бу йортка укып кергәнемә сигез ел. Ә батыста һаман да шул ук үз урынында. Әйе, миннән синең төсле. Үрнәк ана. Ирем профессор. Балаларым бер дигән. Син бик каты курыккан идең, Джеймстың кытай икәнен белгәч. Яки куркуым. Юкканына булды сине. Минем балаларым менә дигән, чиләкләр, матурлар, бер дигән. Минем алар бер кашан да ялгыз булмаячаклар. Лейла, Лидия, бигрәк тә Лидия. Чөнки ул бәләкәй, зәңгәр күзле Кытай кызы. Үлде. Минем тормышым болай тамамланмаячак. Чөнки мин доктор Мэрилин Ли булачакмын. Доктор Мэрилин Ли. Шәп яңгыр бит. Доктор Мэрилин Ли. Bu kitabını unutma. Мэрилин Ли. Әле барысында үзгәртеп булачак. Бу йортны сатып,
фатирны арендаға алачакмын. Китаплар алып, курсларга укырга керәчәкмен. Һәм доктор Мэрилин Ли булачакмын. Доктор Мэрилин Ли. Мин улы. Дим, что со светом? Дим, Я забыл. Мне режиссер сказал, что здесь будет такая прикольная штука, типа. Вот, и я должен это сказать. Он сказал, я сказал, ну. Мы должны сейчас рассказать про своих мам, пап, какую-нибудь интересную историю. Biz o'zimizning atayni turunda birinchi voqeami, hikoyamiz sizlarga tegish. Ул айтты, "Xo'sh!" Rejissyor. башыбыз. Вот. Нәрсә турында сөйләргә без һәр көнне нидер яңа вакыйга сөйлибез. Менә күптән түгел, 5 ел элек, мин укырга кердем театральныйга. Һәм дә инде әни әйтте. Улым, хатын тапсаң, балалар тудырсаң, без аларны карарбыз. Сен анда театрында ятырсың ди. Мен әйтәм, яра. Өзім ойлап қойдым, типа, жоқ әлі ерте, әліге мені яратып тұрсындар деп ойлап қойдым. Ну шоу? Сөйле. Biz әні белән бик дус. Һәм безнең бер-беребездән бер серебез дә юк. Мин гомумән алган ничек әнидән сердән була алган икән. Тәрбия ягыннан ул безне бик тырыс тәрбияләде. Урамга чыгарга ярамый иде. Соң әлбәттә мин нигә чыгарга ярамый, бөтен кеше йөри, ә мин һаман үйдә утырам. Әни дәлилләр китерә. Нигә ул мине урамга чыгара? Чөнки нинди дә булса, начар вакыйгага эләгә аласың. Әгәр син миңа шушы вакыйгага эләкмим дип төгәл җавап бирәсең икән, мин сине чыгарам. Ә мин төгәл җавап бирә алмыйм. Чөнки мин аны үзем дә белмим. Шуңа күрә мин әнигә ризалашып, беркая чыгыйм. Мәсәлән, театральный училищега кергәндә ул миңа рөхсәт бирмәде. Башта. Соңра инде уйлап, минем теләгемне белгәч, баланың язмышы белән мин уйный алмыйм дип, мине театр училищесына. Надо ничего не посоветоваться. Mana minum sendiri. Җәмәгать мин балачакта әни мине яратмый дип шундый фикердә, ялгыш фикердә булдым. Чөнки әнинең безне назларга һәм яратырга вакыты булмады. Авыр эштә эш сменалы эш җәмәгать. Аннары мин ана мәхәббәтен нәрсә икән аңлап бетермәгән идем. Мин наз көткәнмен, ана мәхәббәте ул күбрәк балам өчен борчылу, шулай бит. Авырган вакытта төннәрен йокламау, аның киләчәген кайгырту һәм башкалар. Ләкин мәхәббәтне мин таптым, бездә инде безнең якларда зур әни диде, зур әни диде. Зур әни безне искиткеч назлады, ул безне бик яратты. Без хәтта менә 6 бала бер юлы үстек, бер вакытта. Кеше ярым ята торган кроватта, зур әнинең кроватында 6 бала ята иде, һәм зур әни үзе. Шул хәтле күңеле иркенки иде. Бүгенгесе көндә мин 3 бала үстерәм. Һәм аларны шулай назларга вакытым юк. Алар җәмәгать назланалар минем әнигә, зур әнигә. Һәм дә инде аларның минем исемем гаиләдә Нума. Менә. Алло. Минем әни зур әнигә түгел, ул әнием. Әнием. Мин бу нәрсәгә борчылмыйм, чөнки минем өчен иң кадерле булган кеше минем балаларым өчен дә бик якын булса, димәк мин бик бәхетле. Минем әнем идеаль әни түгел. Ләкин мин аны яратам. Балачактан вакыйганы сөйлисем килә.
Bir vakit men kichkina Salika bilan vaqt. Salika bilan yig'ilib, bir ya'ni varmiz, bir oyoq boshi, ishqiroq boshida shamaniga kirmaydim. Shuna mikrosin kimligini aytib ketam. Chunki ishqirida menga o'zi beylab bergan shinli qishib turadigan. Yani siz bir kamaşlı bir şey var. Kimimdim kirmene. Şunlar etmedi. Yamakladı. Çıkırdı evledi. Şuna tanışlandım da iplerimle yıldım. Yani yaparak elimin edim. Başsal bir başısım gelgen bundan. Yani boşalttı, eşitti. Şuna çizdik. Sadece kakır gitti. Тимур. Норм? Дальше? Дима, дальше. 8 yıl elек. Mehri әлі үлмәгән. Hani, sen benim Türkiye'ni kontrol edip pişire alasın mı? Ey oğlum, kitaplarını alıp koyup pişiratırsın. Tezrek mektepte sona kalasız bu bay. Kızım, ulaşav ezir. Al. Kadirlim, lunchboxlarını mektep işine alırsın. Top kalabalarga. Rahmet. Kadirlim, Hayır. bunları mektepte alıp koyulmazsın mı? Ben kalanım. İşlerin var mı? Hayır, bir mühim işlerim var. Neyli işler? Ekasın kez mi? Onu sorak bilirsin James. Sen bugün bilgisayarlı New York'larda da mı? Birini uylamadı. Men seni bik yaratam. Demek men sana balalarını topşıralam. Мэрилин Джеймсны күтүп алды. Бу аның өчен бөтенләй көтелмәгән булды. Аның бер кайчан да болай эшләгәне булмады һәм эшләмәячәк тә. Бу аларның икесе өчен дә көтелмәгән вакыйга булды. Әйтерсең лә адашкан яфракны таптылар. Кыйып яуган яңгыр астында күлдәвек аша сикереп чыктылар. Бары талпыну, ялган мәгънәсез һәм зарарсыз. Моңа уйламыйча буйсынасың. Мен өзімді бақытсыз екенімді аңладым. Мен башқа тұрмыш ниетлеген едім. Ләкин ол икенче болып шықты. Мен әни йортында болып қайтқаннан соң гел аның турында уйланам. Беләм, мен сиңа балаларны тапшыралам. Мен китәргә тиеш. Син мине кичерә алырсың дип өметләнәм, Джеймс. Мин балаларга юрак пешерергә, тегәргә, төрле әйберләр эшләргә теләмим, чөнки мин кешеләрне канагын туктатып, сөякләрнең урынына утыртып, аларга ярдәм итәсем килә. Джеймс, аңлыйсыңмы? Минем аларга ярдәм итәсем килә. Tizden koydum şükür. Liksiz güzelliğinizi aşmanız ne olur? Ola değil. Ve belki bizge hazırlayalım. Kişki aşı yok. Bana söyle, belki pizza zakaz etmeli. Pizza aşısız mı? Benim pizza aşısım kelmey. Benim eneyim yanında bulasım keler. Nathan, benim eneyim yanında bulasım. Pizza şefi. Hadi. Kara bir yürüden de çok setele. Lidi. Ece buraya koy. Kara. Bugün biz sizin bilen Cemil'in birinci tapkır idare ediliyor şunun şahitleri.
Титан шиитсының ракетасы ол шаттылны орбитаға жеткерге тиіс. Аннары экипаж жерден ракетаның траекториясын идарә итүге түзәтелешен башкарырга тиеш. Нейтан, әнем қашан қайташа? Қара. Қара нинди бейіклік. Мындай бейіклікте 80, 85, 90-95 миль жерден бір нәрсе де көрінмей. Бейтарaf әтилер, юғалған әтилер, басқалы етіп үртіші егіттер, барысты бәлекей нықтаға әйленіп yok бола. Әгер әнем қайтпаса бүтінлей. Мындай бейіклікте йылдызлардан башқа бір не yok. Нейтан, мен қорқам. Әгер әнем қайтпаса. Мен емлемден іштеп түсінесім келеді. Тегеләдіктен инаша. Нейтан. Мен yazmana bulaşaqım. Нейтан! Мен қорқам. Әнем емдеге қойтамын. Әнем қошын қойды. Нейтан, сен қоя барасың. Senin için түгел. Нейтан, сен кезерге барасың ба? Нейтан, елеге қойтамын. Сен ярышашақ. Әйнейді, Нейтан. Мен еземілмейм. Нейтан, мен еземілмейм. Алар құшақлашып, жерде юыш ізлеріне қалдырып, үйге йөнелделер. Үйде тынлык. Икәү бергә дусларча теш чистарттылар. Тәмле тешләр теләшеп, йокыга яттылар. Шушы 20 минут эчендә әллә никадәр вакыт үткән кебек булды. Бу вакыйгаларны күңелеңдә мәңгедә искә калачак. Чөнки Лидияны суга батыручы да, коткаручы да Нейтан булды. Бу вакыйганы алар һәрберсе үзенчә истә калдырачак. Нейтан, мен білем, менің кетуінде біз ғайыплы. Демек біз нәрсені бір дұрыс эшләмәгәнбез. Демек біз әненің нәрсә беләндер ачуын чыгарганбыз, Нейтан. Яни безнең аркада киткән без ғайыплы, без ғайыплы. Әгәр әнем кайтып, süt işi bitti kızım diye bitse, şonduk işi bitirecektim. Min ant iter, düşlerimden eşi startaşakım, özüm eşi startaşakım, her kişi sayın eşi startaşakım, bari tek eneyim güne koysun, ant iter, eneyim güne koysun. Eneyim güne koysun. Eneyim güne koysun, bari tek, ben varsın da eni koşman çeşleyecek. Min ant iter, eneyim güne koysun, eneyim güne koysun, eneyim koysun, eneyim koysun. Ул киткәндә үк авырлыйды. Һәм укымаячак. Өйгә генә кайтасы кала. Һәм ул үзенең балалары янына кайтачак. Әтисе, мин ханны туачакмын. Ул сезне үзенең ягымлы кочагында буачак. Һәм барлык хыяллары шилпәрәмә килеп, җилдә очачак. Енейім, мен сенің яратқан китабыңны юғалттым. Димәк, шулай язган дип уйладым әле. Аның бөтен мөмкинлекләре артта калды. Лидияның әле барысы да алда. Ләкин ул анасы кебек кыланмаячак. Лидияны кияүгә чыгарга, яхшы хуҗабикә булырга мәҗбүр итмәячәк.
ул Лидияга баш булып, аны кыйммәтле гөл чәчәк үстергән кебек саклап торачак. Kızım. Öğreneyim. Sen Lydia Lee, doktor. Bulurga tileysin mi? Elbette neyim, bulurga tileyim. Demek sen fizika, kimya, biyologiyani yaxshi o'zlashtirishga tilish. Yaxshi, neyim anladım. Amin astronavt bulasım kelar. Yo'lim. Qizim, mening sanga eski ishlardim bor. Kitob, meditsinaning qisqacha tarixi. Rahmet neyim. Hala qizim uni ko'proq stetoskop bilan periodik tablitsada. Rahmet neyim. Men kişi fizikten bir şey aldım. Yo'lim. Qizim, biz fizikani yaxshi o'zlashtirib, bir yil olg'a qo'shishamiz. Yaxshi neyim. Men dokumentlarımı Garvard'a verdim. Yo'lim. Kızım, benim de sana bölgüm var. Uzun sayladım. Bu narsa oltin bu insan edi. Bizim sinfda qizlarning borsam da shunday bor. Yok. Bu kitap. Nişin dostlar tabarga deb ataladi. Rahmet neyim. Lekin mening do'stlarim bor. Atiyemi! Meni Garvard kaldılar. Fat keldi. Qatlayım. Sen fizikini yaratmağın turunda en iyi aytırga жыйнасыңмы? Жоқ, сен anlamısın. Men ol imtihanda nechta bo'lsa berilgan tilish. Belki netni bulutunga so'rab qo'rarsың o'zingga. Ул бит акыллы, сиңа ярдәм итәр. Akıllı. Sen bilesin, net Garvard'a kiradi. Benim ondan başka bir yakın kişim de yok. Eğer Nathan'da gitse, ben bir yalnızım kalaşamam, anlasın mı? Ketiyim benim mektepte, milyonlarca dostum var gibi. Lakin ben başka ne de oturganda da bir yalnızım aşım. Avtobüste kayıtkanda da benim yanıma Nathan bana gelip oturardı. Yani hepimini fenlerine bakayım ben kendi biliyorum. Lakin ben fizikten, imtihanlarımda bir başında bir olmayacağım. Gitmese kimyanı da canım seveyim. Соң әтиәнең белән сөйләшеп кара. Алар сине аңлар, иманың ками. Же. Bilem. Sen meni sabiy bola deb o'ylaysan, shulay mi? Shunga ko'ra da mashinada ko'rishirga sinfdosh qizlarimni yurtasan. Je, qara endi meni. Durusini aytadi. Men. Sen oshingmi? Je. Anladım. Sen meni o'zingga teng tugul deb sanaysan, shunaymi? Narsa? Yurgan qizimni qassob ko'zli bo'lib tilaymisan, shunaymi? Лидия, нәрсә сөйләйсең син? Narsa sen bit o'zing aytding. Kishilar bilan сөйләшмәй kerak deding. Сөйләшкәндәгенә kishilar seni аңлый ала deding. Je. Лидия, тукта! Lydia'nı nişattı. Anan yanına yakında kilesi bulma. Мә, без бары тик сөйләшеп кенә утырдык. Мә! Kızım, senin mektepler varsa da yaxşımı? Консультант меня сравнили с физикой, они найдем Sen görmüyorsun beni, ben
telefondan сөйлешә. Кристина үлкен! Мәктәп аттестатында бер Мен әйттеләр, диләр, сиңа фигия кирәкләр. Әйе, мин лабораторияда 15 егет арасында бер үзем генә укыям. Бер үзем генә Самым интересным еще предложил, что эти истории должны состоять из 2 частей. Devam edelim. Икенче часть. Әйдәгез, мин дәвам итәм. Бер 3-4 яшьләр булган микән инде шул тирәсе. Без бит әниләргә охшарга тырышабыз кызларны, димме? Әнинең иннеген алып, иртә белән тордым да, күзләремне буядым, иренемне буядым. Аның кызыл туфлиларын кидем, шулай итеп минем әнигә ошыйсым килгән. Бик кечкенә чагымда әнигә бик катышыйсым килде. Ләкин үсмер чаклар килеп җиткәч, киресенчә булды. Белмим, нигә алай булгандыр. Кияүгә чыгып, балалар тапканнан соң мин аңладым. Мин әниемә охшаганмын икән. Хатирәләр. Мин әле 8-нче бала булдым. Төпчек. Мин тугашта 3 айда минем әти юл һәлакәтендә вафат булды. Әни бакыйлыкка төшкәнче әтигә туры булды. Менә әни дә абыйларның апаның сөйләве буенча да шул хатирәләргә әйләнеп кайтасым килә. Мин кечкенә вакытта әле безнең телевизор юк иде. Biz күрше туганнарга телевизор карарга керә идек. Менә күп еллардан соң миңа әйтә торганнар иде, шул истә. Илнар, абыйларың аяк киемен салып керә, син штанын салып керәсең. Аннан соң мин әнигә ярып, эшкә йөрергә яратмыйм. Бу күңелле хәлләр, буларда 4-5 яшь булгандыр инде. Әнигә аргандыр, ләкин сагынып икән. Шулай бер вакыт ишекне китәп куйганда, мин ишектән чыга алмагач, тәрәзә ватып әни ягына чыктым. Менә шушындый матур хатирәләр. Шунда да башлаган булып, кечкенә вакытта менә шул истә. Балалар бакчасына барганда үзләренә үзен йөргән, үзен чыгып йөргән. Юрады. Якын үткәч, әни милләтләре дә әни дә торганда булган шансын. Булганда да килгәндә булганда Üstüne etmem. Bunu bir tarafta da canı gitti. Üstüne da çok güzel oldu. Әни дигәндә, без 5 кыз үстек, мин иң күп шәйдем. Һәм бөтен эш миңа калды. Мине дә эшләттеләр. Бетмәс текәлмәс ташлый мин эшне. Мин аптырагач, ташып та насып ишеләп ташлыйдым. Ишеләп ташып та бетмәгәч, идектер пашайым да, утраем пашып әни эзләп чыгайым. Кызым, каясың син, кызым? Мин анасын 1-5-6 кыштыргач кына тиз генә нәрсә булып эшләп ташлыйм. Һәм дә күңелгә сеңгән, менә ничә ел инде мин бу дөньяда яшим. Минем көн эшләргә, әни рәхмәт сиңа, син менә эшкә әйттең. Әйтергә онытканмын. Күмгән көнне бернинди вакыйга да булмады. Ней белән Джекның бәхәсләшкәнне
Мен сені қойған шын көңілден ортақлашам. Синен белән полиция сөйләшергә тели. Düşen мөкәммәллеге белән син бергә булдың. Мин моны беләм. Үз әйттем. Үз акылым бар. Джек, ulan, Нейтан! Ул Лидия турында нәрсәләр беләм? Сен неге тауышқанасың тынышлан? Полиция өзі хал етер. Джеймс, қышқырма! Yok, ул идем bir қошан да төнлә белән чыгып киткәне юк иде. Әти-әни аны алар белән гел уртак тел таба иде. Алар аңа бер кашан да кул күтәрмәделәр. Алар аны яраттылар. Biz var bir dostlarınaydı. Мен оны машина ертуге үйреттім. Машина ішінде тәмәкі тартып отырған уақытта болды әйел. Лидия бик нык борчылайды. Барысы үшін де, әти-әнisi үшін, мәктептегі билгеләре үшін, абысының Гарвардқа киткәне үшін, барысы үшін де. Юк, мин бұлардың барысы турында қойдан білейм дейм. Миңа хәзер кеше алдында сөйләшер өчен сездән рөхсәт сорарга. Мин алай деймін. Бәләне уңға солға шешірге ярамай. Полицияны ғайыплап қалдыруға келешмейді дейді. Син ничек бер кызны сынырга тиештер бит инде? Син? Ярар, офицер. Ярар, офицер. Күп белсәң, гыйлат булыр, офицер. Ә беләсең килсә, минем үз башым җилкәндә. Минем кай дәүләтеме? Полиция кашында баш иеп йөрәсем килми. Баш иеп йөрисі келмей. Янәшәмдә бик күпләрнең минем турыда шулай уйлаулары мин күңелем белән сизә идем. Ләкин шулар арасында синең дә шулай уйлауны мин күз алдыма китермәдем бәгъре. Минем лекция онда башлана. Профессор Ли, гафу итегез. Кызыгызны җирләгәннән соң, мин сезне монда эшкә килерсез дип уйламадым. Кайгыгызны уртаклашам. Сез ничек? Güzel. Бүген сез монда булырга тиеш түгел. Бүген сез монда булырга тиеш түгел. Сез ашыккансыздыр. Әйдәгез миңа. Мин сезне кичке аштан сыйлармын. Син шундый да үземә охшагансың, кызым. Кызым минем. Лидия. Мин аны илһамландырырга, тормыш биеклекләрен нинди булуын күрсәтергә теләдем. Менә бу бүлмәгә керү белән ул һәр вакытта да дәрес эшли иде. Дәрес эшли, укый. Ниләр булды соң? Ниләр булды соң, балам? Ниләр яшердең син бездән, балам минем? Ул табышмакның чишелеше булырга тиештер бит.
Lidia'nın birinci gündəligi. Rashtuva bayramına bile gitken idim. Sirlerini yazırsın deyip anlattım. Ol şunda mena yılmayıp. Eniyim, sirlerim yok bit benim dedi. Boş. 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 Ул бит kimler bilen bulsa da oralaşkan яки mektep malayları yok. Tanış bulmagan iradlar yok. Ул бит бәләкәй кызчык кына. Yok. Ул бит mektep bilen gine, oku bilen gine kızıksına idi. Яки. Лидия, меня... Лидия. Мен төнлә ишек ачылганын ишеттем. Мин аны караклар дип уйладым. Тәрәзәдән карагач, ширәм буйлап ниндидер шәүлә йөгереп китте. Мин аның Лидия икәнен белмәдем. Юк, мин аның Лидия икәнен аңладым. Һәм шул вакытта, әгәр минем апам булмаса, ничек булыр икән дип уйладым. Өстәл артындагы иң яхшы урын миңа булачак. Ә ул урындыктан тәрәзәдән сирень куаклары күренеп тора. Һәм бәрәңгедә иң беренче булып син миңа салачаксың. Һәм Нейтан үзенең серләрен минем белән сөйләшәчәк. Әстәге зур бүлмә миңа булачак. Син үзеңнең жылы, йомшак елмаюыңны миңа бүләк итәчәксең. Мин алай уйларга тиеш түгел идем. Мин аны туктатырга тиеш идем. Хәзер син миңа нәфрәтләнәчәксең. Әни, гафу ит мине, әни. Мин аны туктатырга тиеш идем. Ләкин мин аның кая киткәнен белмәдем, әни. Нәргәйем мине? Мин бит сине бик яратам. Яратачакмын, балам. Гафу ит мине. Анна. Нейтан. Улым, кил әле. Синең кайда икәнен белмисең. Миңа калса ул мин аның кая икәнлеген беләм бүген. Min bit kissettim. Ol sina. Gintu bit.
Өтірем. Мен сіздің уақытыңызды көп алмам. Менің ерім кеше үйде қойылмады. Шулай мені? Башқа сыймаслық хәл. Сіз бик борчылгансыздыр. Сіз аның ярдәмчесе. Ул гел сезнең турыда сөйли. Шынлапмы? Ә сіз аны эш урынынан эзләдегезме? Бәлкем, ул барып та җиткәндер. Рөхсәт итсәгез, мин сездән шалтыратыр идем. Юк! Минем телефоным эшләми. Рәхмәт. Сез миңа ярдәм иттегез. Зинһар өчен. Әгәр дә ирекне күрсәгез, әйтегез. Мин аны өйдә көтәм. Яхшы. Әгәр дә ирегезне күрсәм әйтермен. Ул сине өйдә көтә. Şimdi sayılır, emin edeyim. Menin de nişim kılıkmazqa bola ekenliginden anladım. Yani, tağın bir başı var da. Diyeyim, güzel bir şey değişir. Aile tağın cimrileri. Menin de bu hafta nişim kılıkmazqa ekenliginden anladım. Diğerlerinden netilerini bilemem. Kışkırıp etmeseler de bu var. Minalarının hakkını bulun diledim. Min bu işi yapıyorum. Mina bu kitabını oku. Yaxşı edi. Mina bana dilip. Yarat beni. Tibine yarat. Yaxşı. Білесің дейді, әлі бір нәрседен қалма. Тұрмышыны яңадан башлаймыз. Әлі бүтін нәрсені де өзгертіп болам. Мен қазір қайтам да әмейме етем. Жетер дейешекмін. Дивардағы бүтін плакаттарын алып сыдырам. Китапларын ешіріп қойышамын. Китаплардың барысын да ешірем. Әгер енді физиканы бере алмайшан, табиғ болмаса, сұяны yok дүнияның білен бүкпейм. Әлі барысын да өзгертіп болам. Bir nide yo'qolmagan Xudoyim. Etiga aytashayapman. Kitobni geri qaytarishapman. Jackni afv etarman. Xo'p. Neytimning da ketuvine qarshi kelmadim. Bugundan olib men narsa tilayim. Shuni ishlarman. Mening bilan borsa deb qo'yishadi. Yuzarga aylanib. Yuzarga aylanib. Lidiya, ko'rasizmi? Sen yoqqa qadar yetarga tegishsin. Endi yiroqda turishim kerak. U yaqinlarda. Lidiya. Vay. Oyoqlarim bilan harakat et, Lidiya. Oyoqlarim bilan harakat et, Lidiya!